Xayrlı gün Татарстан, xayrlı gün hürmetli televizor qarawçılar. Мен Эльза Ахмеджанова һәр барчагызга күтәренке кәйф, уңышлы матур эш көне телим. Бүген бездә уйнагыз гармоннар тапшыруы. Гармон берләштерә бит. Алып баручыларыбыз Айзилә Батырханова һәм Татарстанның атказанган артисты Наил Сәгъдиев Россия төбәкләрендә яшәүче үзешчән гармончыларыбыз белән таныштырып баралар. Алдагы атналарда Мәскәүдә булып кайтканнар иде, ә бүген исә сәяхәтчеләребез кая барырлар икән, бик тиздән белербез. Xayrlı gün Татарстан. Xayrlı gün hürmetli televizor qarawçılar. Biz sizni Tavlı Ural якларынан сәламлыйбыз. Biz bugün Araqay avılında. Әни өчен бирегә килдек дисезме? Бик тиздән белерсез. Жер асты тулы байлыға, алтыны бақырлар, ең қиммәтлісі жерімнен Урал тау татарлары. Яшибіз барыбызда, яратып, халқыбызның мәккәсі. Исәнмесез, саумысыз? Исәнмесез, нишкәләрегез, апай? Biz Татарстаннан килдек сезгә кунакка. Әйе. Минем апам Казанда тора. Шулаймы ни? Ярар. Свердлов өлкәсенең Әрәкәй авылында 2012 елда менә шушы мәхәббәт бино ачыла. Бу милли мәдәни комплекс. Аның җитәкчесе Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, төбәктә татар сәнгатен үстерүгә гаҗәеп зур хезмәт куючы Салават Гобәев. Нәкъ менә аның тырышлыгы белән Әрәкәй авылында 2014 елдан башлап төбәк-ара уйнагыз гармоннар бәйгесе оештырыла. Халқыбызның мәккәсенә Казаннарга тартылып. Xayrlı gün qadrli milletdaşlar, yara qaralarına yaxın edip kelgan qadrli dostlarımız. İsənməsiz barşağızdan. Mına şununda tağında varımızda mana şu zalga jayıldık. Bizning regionlara uynağız gamından konkursuna. Bik şartbız sizni bugungi beramizda ko'rga. Barımızga, barşağızga da ixlos ko'ngildan ijodiy o'ngishlar tilaysam keladi. Bayram bilan. Biz сәхнә артына килдек. Монда үзе бер тормыш. Менә монда әзерләнәләр. Абый, исәнмесез? Нишкәләрегез? Сәмсез. Әбәт кенә Аллага шөкер. Ничек дулкынадасызмы? Хәзрәк була инде. Була хәзрәк. Кайда килдегез? Без төмәннең үзеннән, төмән ягыннан. Без инде ике коллектив килдек. Чимги дура дигән коллектив. 8 абый уйныйлар, бияләр, җырлыйлар дигән шикелле. Как шоу була инде. Инде икенче номер безнең как человек оркестры бетәгән төмәндәш Әбүзәр Минибаев кичкенә гармоннарда уйнаучы, хорайларда, кузларда. И менә бу бәйрәмне иштегәндә буласын алдан заявкалар биреп, менә Ходай Тәгалә, Аллаһ Тәгалә насыйп итә шул бәйрәмгә килергә. Инде Аллаһка тапшырып уйнап карыйбыз инде. Яхшы. Ярый, уңышлар телибез сезгә. Барысы яхшы булсын. Рәхмәт. Җиңү белән кайтырга язсын төмәнге Амин, амин, иншалла. Рәхмәт. Фәргат абый, нәрсәләр турында уйладыгыз? Шушы көйне уйнаганда, менә карап тордык, шул кадәр күзләрегезне йома уйнадыгыз. Кешегә бәхет теләп, уңышлар, йөрәк
bütün dünyаны кертер için, кешеләрнең күңелләре асылыр için, шулай итеп шундый минем хикмә бул инде. Минем янашамда Төмән өлкәсеннән Ислам абый Сафин. Ислам абый, сәнмесез? Ислам абый, менә сез сәхнәгә чыкканда игътибар иттем. Шуны матур сезнең гармоныгыз. Һәм менә монда ни өчендер ручка тагып куйгансыз. Бу бик кирәк булдымы сезгә? Нәрсәгә кирәк бу? Бу гармоным бүләкләнгән әйбер. Былтыр бездә Төмәндә, Төмән өлкәсендә үтте Играй гармон дигән фестиваль. Ну, урыслар, татарлар да катнашты. Менә шунда миңа бүләк иттеләр беренче урын өчен. Менә бит. Шулай да булды. Шуннан соң инде бу гармондан башка яши алмыйм. Гел тарта үзенә әрәкейләр, салават менә чакырды. Әйдә килегез дип. Мин үзем гармончы түгел, композитор, пианист. Инде авылда яшәгәч, Төмәндә мин авылда яшим. Татарлар арасында яшәгәч, әйдә гармонда өйрәним дип, 5 ел элек башладым уйнарга. Авыр түгел икән өйрәндем. Шулай, анасын коңгырау тактым менә монда, менә карагыз. Үзегез куйдыгызмы? Куйдым, ул яңгырый уйнаганда менә. Ничек матур бит. Ни өчен ручка монда дип торасыз? Сорау туадыр сезнең. Күп кеше күрә дә безне, менә инде күп җирдә уйнарга туры килде, мәҗлесләрдә, туйларда, юбилейларда. Телефон сорыйлар, адрес сорыйлар. Ручка булса язырым дип. Шушы арада менә ручка табылды, менә шунда тактым да куйдым. Телефон язам. Якынлашабыз, аралашабыз. Менә бит аның җае табылды. Җае табылды, менә шулай. Искиткеч шундай матур сезнең гармоныгыз да. Гел менә шушы гармон моңын яңратып яшәргәсен. Менә яратым шулай да, менә уянасың уйныйсың, ятасың уйныйсың дигәндә. Пианинога уже игътибар юк бернидә. Менә шул гармон табышы моң. Пианиноны каядыр алып барырга бик үк мөмкин түгел, уңайлы түгел. Ә монда шат гармон. Шулай да булды. Әти минем кайчандыр авылда дус булган аның, Ислам исемле. Гел аның янында утырады гармончы ул. Минем улым туса, Ислам исем кушармы, гармон бирерме дип. Менә шулай бара икән ул. Менә бит гармончы дустыңа атап кушылган исеме. Шулай булды. Исеме дә булды, гармончы да булды менә шулай. Hörmətli tamaşaçılar, bu unikal очрак. Uylamağız mı Flexavay dürüst oynamay? Yo, ol dürüst oynay. Belki garmonunu dürüst tutmay. Flexavay, nişik olay buldu? Mene birinci topkur koray minanda eyver. Bu sıravını endi mine köp kişiler şuşunday sıravlar vereler. Belki şakta biz indi 5 семьяда 5 malay üstek. Vallahi şükür, hele bugün günde 4'ümüz isen, 4'ümüz de garmonçı. Nu oradan işiktir min sulakay.
бишибез дә уйнайбыз. Миңа инде Ходай Тәгалә кушкан сул белән уйнарга. Мин үземне шушлай дип әйтәм. Бәләкәй чакта абзыйлар барса да гармунчы булгач, алар уйнай, мин аларга карап, сокланып, ничек өйрәнергә микән дигәнгә шушындый бәләкәй чакта уйда йөрдем. Шуннан соң алар уйнап ваткан гармуннарны үзенә күрә шунда кыягаз белән япыштырып, әкрен генә уң кулга алып уйнарга өйрәндем. Уң кулга алып бек тырышып кына хәтсез генә вакытлар узганнан соң уң кул белән уйнарга өйрәндем. Уң кул белән уйнадым. Бер эшкә өйрәнгәнмендер. Ул табигать биргән адам баласына ничек кенә булса да сул белән тудырган. Шушы гармошканы кулга алгач, ки уйнап карайым, ну ничектер сул кул шәбрәк йөри. Уйнай торган як әкренәя сул кул узып китә. Шуннан соң туктарым әйтәм, әйләндереп карайым бу әйберне дип инде гармошканы инде алып әйләндереп уйнарга булдым. Шуннан соң әкрен генә шушы гармошка инде минем иң якын дустым әйләнде. Олы яшькә җиткәч, адам баласына картая төшкәч дип әйтәйек, моң төшә. Җырласы килә, бик матур гына әйттереп. Шушы җырны көйне уйнап үзеңә үзең сыкланып җыласылар килә. Шуннан соң инде шушы гармон бәйрәмнәре барлыкка килгәч, тукталым әйтәм, мин инде сулакай булсам да шушы кеше арасында сәхнәгә чыгып карасым килде. Чыктым, уйнадым, бик матур гына чыкты. Аннары инде шушы гармоннар белән әкрен генә гармоннан Тальянга күчтем, Тальяннан Саратскига. Аллага шөкер, бүгенге көндә инде шушы тимәле инструментларда дип әйтәйек, барсында да уйнайм, әзмәз булса да, менә шулай итеп мин инде Атай карт минем инде гомер буена гармончы, гармон төзәтүче, шушы төрле җирләрдә эшләргә туры килде, организацияләрдә, ниләрдә дигәндә, шуннан соң Логайга төшкәч, абзыйлар әйттеләр, әтәйнең эшен алып кара. Мәйтәм, әтәйнең эшләре күп. Заманында пима дибез бит инде, киезитек басты. Шуннан соң аның гомер буена шәш алды, бөтен һөнәре шушы киезитек басты, шәш алды, гармон эшләде. Шуннан инде зур абзыйлар миңа инде әтәйнең бер булса да һөнәрен алып кара дигәч, әкренләп шушы үземә инде мастерской дип әйтәйек, мастерской ачтым. Әкрен генә шушы гармоннарны җыеп көйләп карайым дип кирип киткәнем. Менә Аллага шөкер, бүгенге көндә 18 ел шушы гармоннар эчендә мин. Ул теге күп кеше әйтәдер инде, гармонны алдың, аның ремонтлап теге көйләве бер нәрсәсе дә юк дип, кулыңа аласың, 30 ел яткан гармошканы кулга аласың да, мин инде әйтәм, гасыр тузаны. Ул бит инде гармошка эткәндә тузанны чыгара, тартсаң тузанны үзенә җыя дигәндә. Менә шулай итеп Аллага шөкер, бүгенге көндә инде бик матур гына яшәп ятуда дигәндәй семьям бар. Хатыным бар, Аллага шөкер, кыз белән малай үстердек. Теге урыс сүзенә күчсәк, пишниктән пишник туа дигән сүз бар бит урыста. Бүгенге көндә әле малайымны әкрен генә гармонга, менә шушы моңга нигә өйрәтеп ятам. Шушы гармоннар бер качанда кулдан төшмәсен. Мин үзем өчен генә әйтмәйм. Безнең татарда әйтелгән бит, моң бетмәсә, тел бетмәй. Шуңа күрә моңлы булайык, матур булайык, татар булып, матур гына әйтеп татар булып калайык дисем килә. Афәрин Фризавый, рәхмәт сезгә бик зур.
Ничек матур бит, ничек матур бит. Разия апа, сөйләп китегез әле, менә сез кайларда туып үстегез, кайларда яшисез? Мен Шәкүр авылында туып үстем, Шәкүр авылында яшеймін хәзерге көндә. Шәкүр авылы бу Светлау өлкәсендә була. Свердлов өлкәсе була, әйе. Ул татар авылымы? Татар авылы бездә. Татар авылы була. Әйе, шунда тудыгыз? Шунда тудымын, шунда кияүгә чыктым. Инде тормыш иптәшемнең инде вафат булганына 10 ел тула быел. Инде бер үзем яшәп ятам әкрен генә. Әкрен шулай Шәкүр авылының мәдәният йортында 20 ел йөрим инде, катнашып кызлар була. Башта эшләп тә алдым әзрәгәндә. Шишмә ансамбле безнең 20 елда була инде. Йөрибез без 26 хатын йөрибез. Хатыннар, малайлар, балалар да булып китә, кайчакта төрлечә булып булабыз. Һәм яшьтә авыз гармунда уйныйсыз. Авыз гармунда уйныйбыз, биим дә мин, җырлыйм да мин. Менә бит шуны талантлы. Әйе, рәхмәт. Әйе. Менә киемегез дә шундый матур сезнең. Менә миңа да китертеп куйдыгыз. Шундый матур шигүле. Бу шушы якта, шушы төбәктә шундый шигү белән шигәләр. Без моны үзебез шигеп алабыз шулай. Бу минем 11-нче эшләгән калфагым. Әле калфакларда. Калфакта эшлибез. Әйе. Мәдәният йортында кызлар белән утырабыз, тезелешеп эшлибез. Менә бит. Буш вакытларыбызда. Ничек күңелле яшисез әйе? Күңелле яшибез. Рәхмәтле мәдәният йортының кызларга бик зур рәхмәтле. Безне дә рәхәтләнеп, күңел астырып йөртәләр. Бик рәхмәт. Розалиягә дә бик рәхмәт. Клуб мөдире безнеке. Әллә ни генә әйтеп торалар безне, иркәләп кенә, апалар тип кенә. Рәхмәтле без. Бик яхшы. Бик зур рәхмәт сезгә. Салават әфәнде, менә без әле генә карап уздык барлык чыгышларны, төрле төбәкләрдән килгән чыгышларны. Нинди фикерләр сезнең? Фикерләр яхшы гына. Беренчедән әйткәндә, шу географиясы киңәйде, үзгәрде беренчедән. Икенчедән әйткәндә, менә шу репертуарга килгәндә коллективлар инде төпләп әзерләнгәннәр дип әйтәсем килә. Коллективлар төрле регионнардан булдылар, һәм күбесе алар менә үзенчәлекле фольклорны алып килделәр. Аны бөтен җирдә хәзерге заманда күреп булмый. O ince bir tığ şekilde. Bunlar şunu samula ayrılıp tara bu konkurs. Yarış degen нәрсә bir arasına azgı şultalaşır bizning yokta yok. Ol şunday менә бербесен şu хәтле игътибарлы дуслар шәмәлдә. Әйе, без үзебездә килеп кирдек, шуңа тәмамда татар җаны. Татар җаны. Әйе. Мөсәррәт үзе әйткәндә. Урал татарларын берләштереп торуыгыз белән сез бик бәхетле. Моның әлбәттә инде алга таба да киләчәге булсын. Киләчәге булсын. Әйе, уңышлы булсын. Бу конкурсларны инде беләсез, бу эшне аны бер кабат кына эшләүнең нәтиҗәсен күреп булмый. Һәрбер эшнең аның нәтиҗәсе даими рәвештә эшләгән вакытта гына була. Уйнагыз гармуннар төбәк-ара бәйгесендә катнашу өчен барлыгы 43 гариза килеп ирешкән, 170 катнашучы. Ә җиңүчеләр белән сез Уйнагыз гармуннар тапшыруының киләсе чыгарылышларында таныша алырсыз. Бүгенге шулар, без сезнең белән саубуллашабыз, исән, имин булыгыз.